Булар тәкъдим итте, менә дә чит ил мультфильмнары яхшы ди. Бернинди начарлыкка өйрәтми, психологияга яхшы тәэсир итә. Мәсәлән, Спанч Боб мультфильмы диделәр. Караганыгыз бармы? Ни ират түгел, ни хатын-кыз, кеше түгел вообще, ни хайван түгел, губка йөритләсә нәрсә сөйләп, үзенең тулыр-тулмаз дусларына. Яхшы мультфильм. Яисә ни, Котопёс. Котопёс диделәр әле, ни эт түгел, ни песи түгел, үз-үзе белән талашып йөри бит бер нәрсә. Миңа калса, иң яхшы мультфильмнар ул безнең мультфильмнар. Ну погоди, карап үстек, психология все нормально, пока йөрибез. Жырлары гына нәрсә тора. Менә шул уңайдан сезгә мультфильм тәкъдим итәсе килә, дуслар. Бәлкем инде күпләрегезне күргән бардыр инде. Шушы каһар суккан интернет ярата бит инде безнең халык. Җибәрә. Ну, алай да инде шушы минем концерттан чыккан әйбер инде ул. Алып кайтып балачакка сезгә Союз мультфильм тәкъдим итәсе килә. Ул мультфильмның геройлары безнең татар эстрадасы артистлары. Киттек. Бер вакыт Нәфкать ишәкнең иртүк кәефе булмаган. Чөнки аның туган көне булуына карамастан бер хайван да килә алмаган. Шуңа күрә Нәфкать ишәк аптырап суга карап торган. Неужели бер хайван да килми бүген? О, кемдер килә. Эх, анаңыз сатып туйдырды бу тигәнәкләр. Бүтән җирә ябышып каясың бу ишәгә? Уф. Яз килә, дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Туган көнең белән ишәк. Сәлам, салават, аю. Хәлем юк, майтмаю. Кичә Җавит белән йөргән идек. Бер нәрсәдән не помню. Абсолютно. Точно. Кара, чырайың вообще калмаган. Бәйрәмиштек безгә шәрәхәтләнеп. Менә булай итеп. Гомер атты, иярсезләр, гомер атты, йөгәнсез. Так, ярар. Ней, сен бит тәгәй берең югалтып кайткансың. Не может быть. Юк, может. Чынлапмы? Чынлап булса, менә булай стеркереп торыр иде, наверное. Алайса нәрсә барсың анда? Каялардан белеп, үзең кара. Уңга карасаң да юк, сулга карасаң да юк. Уңга карап, сулга карап, кара исе дә калмаган. Дөрес әйтәсез, Салават. По-моему, сен каядыр югалткансың. Шул вакыт Нәфкать ишәкнең туган көненә ашыгып, Башкортстаннан депутат танылган җырчы Питачок Галимов Айдар Ганиевич чапкан. Әллә кем туганыбыз, әмма кем туганыбыз, әллә кем булганнарда. Астагфирулла. Бу не бу? Бу не бу? Мен мондый тавыш гомеремдә чыгарганым юк. Нәрсә булды бу? Аңламассың, гаҗәп, гаҗәп. Ой. Нәфкатыңны сатayım. Ни эшлим инде мин кабулексез? Сәлам, Зөфия. Җавит идеме? Юк, Ничек инде юк, өйгә кайт дигәннәр бит. Җавит идә юк. Без кичә талаштык, потому что Нәфкать белән төне буе йөрде. Бар, чыгып тай. Кая кирип киттең, чыга әле. Сиңа әйтәм, Зөфия. Нәрсә кирәк? Нәфкатьтә проблема, койрыгы югалган. Шушымы? Точно шушы. Бәреп үтерәм Җавитне. Үзең кара. Ассаламу алейкум. Нәфкать. Вәгалейкум әссәлам, Айдар. Менә туган көн минем бүген үткәреп утырам, вообще рәхәт. Мин дә синең туган көнеңә бүләк алып килдем әле. Ничек? Бүләк? Мин дөресе җиттемме? Әйдәр тагын бер колакка әйт әле. Нәфкать, саңгырау сөйләсен. Эй, Саңгырау түгел, просто минем настроение юк бүген. Бир инде бүләкне. Нәфкать брат,
Бөлек дегеннен, мен сен Уфада зор шар алған едім. Ләкин мына Қазанға барғанда, теге дүртелі поворотынан не вписался да, и ол шарик шартлады. Айдар. Сен күлесің бе, жылайсың бұл? Нәфқан, шын көңілден бұл, шын көңілден. Рәхмәт. Бәхетті бұл қайғы күрбе сағыштарға ұралмақ. Туған күнің яқты болсын. Қарақыға юғалма. Рәхмәт. Мәсәғар жоқ, Әлфредтен подписи қойды. Yügürüp giremin eridim aznaka yürülerine. Selam bar kızga da, nersen efkat koyda yürüdüğüz kişatını boyu benim yavitim bilen. Davay ayt hazırık. Alo, Zülfiye, uspokойся. Men senden сұрамайм, sen нәрсе бүтін жерге қысыласың. Қызылам, мен бе салават. Hepsi. Точно. Hürmetli Nefkat. Rahmet şakırığına şakırmasan da gelip jittim. Yavitim bilen ikimizden siga bilen şuşa bölek. Kabul al içki kıyrığını yanaytıp. Салават, келелім да. Бушыл бит. Точно шул. Все хорошо. Проблема решена. Давай. Бек матур болған. Вообще матур болған eymi? Ескиткіш. Аққан сулар күбі ғыбыр ұза. Ура! Рәхмет бар қызға да. Бүте жоғалмасын. Ура! Бөлек шындай матур болған. Зульфия, сен зор рахмет. Rahmetine rahmet. Yarar. No предупреждайтып koyam. Tağın yavitim bilen biraz жерге gitseniz. Бәхетлі бұл қайғы көрме, сағышларға уралма. Туған күнің ятты болсын. Қараңғыда юғалма. Қараңғыда юғалма. Все bitti. Бітті ме дейін? Yok da. Бітмеді. Кеттік. Қоя? Balga. Қараңғыда юғалма.